Hayırlı kеш, siz Müslüm televiziyası tapşıların koruyasız yanılıklar şarlaşı bilen studiyada men Rimma Avzalova jirligimizde bugun oqıйgalar turunda qısqaça. Bugun Müslümge Tataristan Respublikası İqtisad Ministri Farid Abdulganiyev keldi. Ministr işmekerler bilen uçraştı, qoy bir sotsial obyektlarda buldu. Farid Abdulganiyevning Müslümge viziti haqında Liliya Shaymiyeva. Очрашу эш визиты кысалары белән генә шикләнмәде. Министр район башлыгы Рамил Муллин узатуында производстволарда булды. Үз мәшгульләр белән аралашты. Һәм район эшмәкәрләре белән очрашты. Фәрит Солтанович Туганъяк музее, Үзәк китапханә, Август Мөслим агрофирмасы белән танышты. Агромастер җитештерү компаниясендә, Фаиза җитештерү кооперативында булып, биредә җитештерелүче продукциягә уңай бәя бирде. Министр шулай ук шәхси эшмәкәр Игорь Бубековның тимерчелек белән шөгыльләнүче электр арматура җәмгыятендә, Домир Шәңгәрәевның Чайка кошчылык фермасында да булды. Biz indi görəbiz, bunda ümtülükçülər big zor, planları zordan. Qəybir предприятиеләргә мәхәр кирдик, investorlarga кирдик. Аларның сораулары мондый: кая экспортка чыкканда бездән нинди ярдәм булырга мөмкин? Без инде аларга безнең выставкаларга, күргәзмәләрдә катнашулары өчен субсидия бирәбез, без аны аларга хәзер күрсәттек. Әйберләр шукып ясау белән шөгыльләнүче эшмәкәр Игорь Бубеков үз мәшгуль буларак үз производствосын үз мәшгульләргә ярдәм программасында катнашу хисабына киңәйтергә теләвен әйтте. Агромастер компаниясендә делегация заводының эш барышы белән танышты. Компания җитәкчесе урынбасары Фәрхәт Шәмсиев хезмәткәрләр эшли торган җиһазларны күрсәтте һәм җитештерү күләмнәре турында сөйләде. Очрашу Август Мөслим агрофирмасында дәвам итте. Министр биредә көчле техникалар алып барылган эшкә уңай бәя бирде. Biz аларга коммерциализация вакытында беренче разработкадан коммерциягә чыкканда нинди ярдәм күрсәтәләбез икәнлеген күрсәттек. Хәзер инде менә бу сорауларны районның башлыгы белән эшмәкәрләр белән бергә тормышка ашырырга тиешбез. Җирлегебездә җитештерелә торган продукцияне республика ил базарларына чыгару безнең өчен яңалык түгел инде. Эшмәкәрләр, үз мәшгульләр, җитештерү кооперативлары өчен бүгенге очрашу бик файдалы булды. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Müslüm телевидениесе. Эшмәкәрлек республикада шактый зур үсеш алган, үз эшен башлап җибәрүчеләргә хөкүмәттә саллыгына ярдәм күрсәтә. Җирлегебездә дә соңгы елларда эшмәкәрләр саны күзгә күренеп арта. Бүгенге көндә Müslüm районында 443 шәхси эшмәкәр, 66 фермер исәпләнә. Узган атнада Müslümдә республикада кече һәм урта эшкуарлык секторын үстерүнең нәтиҗәлелеген арттыру максатын күздә тотучы баланс комиссиясе эшләде. Баланс комиссиясының пленар өлеше түгәрәк өстәл формасында узды. Залда шактыйлар эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләрдә, әлеге сукмакка эс салып килүчеләрдә, мәктәп укучылары да байтак иде. Республиканың Икътисад министрлыгы вәкилләрен һәм эшмәкәрләрне район башлыгы Рамил Муллин җирлекнең социаль-икътисади хәле белән таныштырды һәм эшмәкәрлек юнәлешендәге соннарга тукталды. Аллаһка шөкер, эшләргә дә мөмкинлек бар. Акчабыз да бар, бу мәсьәлә юнәлешебез дә бар. Һәм biz anlıyoruz ki bu bundan geri kaybolmayacak. Bu bizim için de ayakta basılı, şu şahsi milik olup, kamunun geleceği elbette şu җирлекнең үсешеннән бер. Җыелышта министрлык вәкилләренең чыгышлары тыңланды. Авыл хуҗалыгы кооперативларына ярдәм программалары, биржа мәйданчыгында интернет сәүдәнең заманча инструментларына өйрәтү, сату базарларын эзләүгә багышланган сөйләшүләр дә җанлы барды. И часть предприятий, которые мы проехали, они были поддержаны гарантийным фондом Республики Татарстан в виде предоставления наших гарантий. Первый предприниматель – это сельхозпредприятие Калимулин, который сейчас занимается животноводством, получил грант Министерства сельского хозяйства Республики и также получил инвестиционный кредит в МСП-банке под наше поручительство на строительство молочной фермы. Второе предприятие – это Карамов, сельхозпроизводитель Карамов, который занимается разведением гусей. Это хороший пример для того, чтобы молодежь, которая сегодня достаточно много на встрече, чтобы они поверили в свои силы, не уезжали ни в Казань, ни в Челны, ни в Москву, оставались бы здесь и развивали свое дело. Очень важно, чтобы, наша задача, как мы ее видим, чтобы молодежь, чтобы ваши люди, которые здесь родились, чтобы они возвращались и развивали эту территорию. Комиссия әгъзалары Түйгүл авылында терлекчелек белән шөгыльләнүче Калимуллиннарның гаилә фермасы, Фаид Шаймырзин җитәкләгән Икамил җәмгыяте һәм Фаиза кооперативы, кошчылык тармагын киң җәелдергән Ирек Хамадишның сугым цехы, Август Мөслим агрофирмасы эшчәнлеге белән таныштылар. Җитештерүнең нәтиҗәлелеген арттыру юнәлешендә эшлекле киңәшләрен бирделәр. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Müslüm телевидениесе.
1 октябрь өлкәннәр көне. Районыбыз өлкәннәре район мәдәният йортына чакырылып хөрмәтләнде. Һәр җирлектән, оешма предприятиеләрдән өлкән буын вәкилләрен чакырып уздырылучы бәйрәм өлкәннәр 10 көнлегендә узучы вакыйгаларның иң зурысыдыр мәгәен. Чарадан Әлфинур Номанова репортажы. Лайыклы ялга чыгуны икенче яшьлеккә кайту белән тиңли кайберәүләр. Бүген күпләр эштән туктаганнан соң актив тормыш белән яши башлый. Картаярга һич вакыт юк. Атларның ике көнендә Мөслимгә йөрим, Шуммәстәр ветераннар ансамбльнә репетиция йөрибез. Анда мен гармоннар белән чыгыш ясыйм. Менә җәй көне Җәлил поселогына бардык концерт куярга. Анда Җәлил поселогының 50 еллык юбилее, шуңа карата концерт белән бардык. Менә бүген ветераннар көне уңаеннан хор белән чыгыш ясыйбыз. Иртәгә өлкәннәр көне уңаеннан Баяк авыл җирлегенә барабыз концерт белән. Авылыбыз халкы бик актив безнең. Күп өлкәннәр йөриләр инде. Усыбый кайлары. Коллективында, ансамблендә шунда выступать итәбез, районга төшәбез һәр елны. Казанга хәтле барабыз, кайда чакырсалар, шунда бик актив безнең әбиләрбез, апаларыбыз. Петровга барабыз һәр ел сайын, анда бик актив катнашабыз. Аннан соң инде өлкән буынга да игътибар бик зур. Туган көннәр белән котлыйбыз инде, өлкәннәр яшьтәгеләрнең өйләренә барабыз һәм һәр вакытта да хәлләрен белеп торабыз. Халыкара өлкәннәр көне уңаеннан урыннарда җанлы чаралар оештырыла. Халык хуҗалыгының төрле тармакларында иңне иңгә куеп эшләгән чордашлар өчен өлкәннәр көне уңаеннан үткәрелгән тантана чын мәгънәсендә бәйрәмгә, очрашу, күрешү урынына әйләнә. Өлкәннәребез, әлхәмдүлилләх, бик актив. Алар инде спорт ярышларында да катнашалар, бәйге, бәйрәмнәрдә дә катнашалар. Концерт чараларыбызда да катнашалар. Менә 3 октябрь көнне баланы да өлкәннәрне хөрмәтләп без кабак бәлеше бәйгесе үткәрәбез. Бу инде шулай бергә җырлашып, бәйрәм итеп, хатирәләр уртаклашып ала торган чара булыр дип көтелә. Шулай ук Шуганка авылында яшәүчеләрне 4 октябрьдә хөрмәтлибез. 3 көн генә бик зурлап өлкәннәр көн үткәрдек. Көн бик матур иде, халык шуның хәтле күп җыелган иде. Һәм клубыбыз да эшләүчеләр, авыл советы, мәктәп коллективы һәм авылда эшләп килүче барлык предприятие, оешмалар дибез инде бәләкәй генә булсалар да катнаштылар бу мероприятиедә. Бик матур итеп табын әзерләгәннәр иде, ярдәмне бик күп күрсәткәннәр һәм инде бик күңелле итеп халык ял итте. 1 октябрь көнне район мәдәният йортында үткән тантана алдыннан кунакларга чәй табыны артында сыйлану мөмкинлеге тудырылган иде. Шунда ук шәфкать туташлары өлкәннәрнең кан басымын үлчәде. Район башлыгы Рамил Муллин тантананы ачып бәйрәм тәбрикләүләрен ирештерде. Инде бүген монда утыручылар һәм инде урта яшьтәге өлкәннәребезгә без шулай ук рәхмәт итәбез. Чөнки Советлар Союзы вакытында иң гөрләп яшәгән вакытта, иң күтәренке вакытта сез инде зур хезмәт куеп әйткәнемчә, бу күп кешеләребезнең нигез салган кешеләр. Шуңа күрә мин инде ихлас күңелдән зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Бүген кайсы гына тармакны алсагыз да, сезнең бүген шәкертләрегез, укыткан укытучыларның бүген балалары, хезмәт куйган оешмаларның бүген инде эшмәкәрләребез алып дәвам итә. Җирләребез дә Аллага шөкер бүген шулай ук иген уралар. Аллага шөкер бүген кайсы гына тармакны алсак та эш бара. Бу инде шушы тотрыклы нигез салуыгыз белән әлбәттә сезнең хезмәтегезнең җимешләридер. Шуңа күрә мин ихлас күңелдән сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Озак еллар Түбән Табын авыл җирлеге ветераннар советын җитәкләгән Расих Әхтәмовка район башлыгының рәхмәт хаты һәм истәлек бүләге тапшырылды. Өлкәннәрне республика хөкүмәте исеменнән Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры орынбасары Рәис Гомәров тәбрикләде. Ул элемтә хезмәтен үстерүдәге күп еллык намуслы хезмәте өчен Альберт Ахкыям улы Шихаповка Таттелекомның ат казанган хезмәткәре күкрәк билгесен тапшырды. Быел бәйрәм программасы Бөек җиңүнең 75 еллык, ТАССР төзелүнең 100 еллык юбилейларына багышлап әзерләнгән иде. Илгә җиңү китергән сугыш ветераннары һәм фронт өчен тылда фидакарьләрчә эшләгән хатын-кызлар турындагы видеосюжетларны кем генә тыныч күңел белән карады икән. Сугыш ветераннары, аннан сугышта катнашкан апаларыбыз бик эс калдылар. Аларны күрәсебез килеп, хыялланадыр, нинди хәлдә микән алар. Сәламәтлекләре ничек микән дип уйлыйдыр. Менә шул чараларны шым иттереп, халыкның кышан иттереп, кешеләрнең йөрәгенә ятман итеп үткәрделәр.
Ул көнне Россия Пенсионерлар союзының район бүлегенә яңа җитәкче сайланды. Җәмәгать башлангычында эшләүче әлеге вазифага хезмәт юлын җитәкче урыннарда эшләп үткәргән Рөстәм Шәрипов билгеләнде. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицей командасы президент ярышлары бөтен Россия спорт уеннарында катнашты. Татарстан данын яклап чыгыш ясаган команда быел да яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Лицейлылар 80-ннән артык команда арасында 9нчы урынны яулап, 1нче урынлыкка керде. Яшь спортчыларны каршы алучылар арасында безнең иҗат төркеме дә бар иде. Россия күләм бәйгедә Татарстан данын яклаган спортчыларын Мөслим гадәттәгечә зурлап каршы алды. Балалар өчен бер ай дәвамында укытучылары да, әти-әниләре дә ут йотып, аларның уңышлары өчен сөенеп торды. Балалар бик нык тырыштылар инде, әзерлекләр дә нык булды, җәйне күрәлмәделәр дисәгез дә була. Аларның көн сайын тренировкалар булды, катлаулы көнгә икешәр дә була торган иде. Абыйлары бик нык әзерләделәр, менә шул әзерләүнең җимешләрендә балар өчен зур җиңү инде бу 83 команда арасында Россия Федерациясының. Алар 9нчы урынга чыктылар. Алар да без дә алар белән гурланабыз инде. Без инде бик нык сагындык. Аларның уңышлары турында безгә абыйлары язып тордылар. Үзебез бу сменаның контактына кереп белешеп тордык. Андагы яңалыклар белән таныштык. Бик дулкынланып көтәбез инде, сагындык. Исән-имин кайтсыннар. Киләчәктә дә менә инде алар җирләрне күрделәр диярсең. Аларга киләчәктә дә шушындый матур-матур җирләрне күрсеннәр. Үзләренә стимул булсын шушы ярышта катнашулары. Бу ярышка киткән һәрбер бала без инде бик аларны зарыгып, сагынып көтеп торабыз. Алар өчен борчылып тордык. Аларның тренерлары Айдар Ахиярович, Фасыл Касымович искиткеч, яхшы тәҗрибәле укытучылар инде, шуңа күрә бу җиңү аларның тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Илназ Нуруллин, Рафкат Ахмадиев, Денис Петров, Динар Кондратьев, Алия Хайруллина, Аиша Габдрахманова һәм Айсылу Гарифуллинадан торган команда многоборье буенча аеруча яхшы нәтиҗә күрсәткән. Бу ярышларда Татарстан командасы инде барлыгы 20 елдан артык катнашып килә инде. Татарстанның төрле мәктәп командалары чыгыш ясады. Әмма ләкин шушы дәвр эчендә инде безнең менә Мөслим районы узган ел 3нче урын алды. Иң яхшы күрсәткеч. Быелгы 9нчы урында шулай ук бик яхшы күрсәткеч 9нчы урын. Алдагы елларда да инде ныклап әзерләргә кирәк, бурыч куябыз инде менә алдагы елларда да катнашырга. Командада спорт киемнәре белән тәэмин итүдә, республика ярышларына һәм финал турына әзерләүдә район җитәкчелегенең ярдәме зур булуын билгеләп үтәргә кирәк. Лицей укытучылары спортчыларны иҗади бәйгегә дә әзерләгән. Тренер укытучылары Айдар Исламов һәм Фасил Арсланов балаларның иң якын кешеләренә әйләнгән. Быелгы ярышларда инде без менә 2нче ел рәттән барабыз. Теге елны барганы 9нчы класслар белән. Быел бардык менә 8нче класслар белән. Теге елны 3нче урын алганы, быел гомуми командалар арасында 9нчы урында калдык. Ләкин бу безнең өчен бик зур дәрәҗә дип белим, чөнки нәрсә дип әйткәндә 80 команда катнаша барлар бөтен Россия буенча. Һәм беренче унлыкка керү бу Мөслим районы өчен бик зур дәрәҗә дип белим. Укучылар спорт бәйгеләрендә көч сынашу белән бергә талант осталыкларын күрсәткән, төрле мастер-классларда да катнашкан. Танылган спортчылар һәм олимпия чемпионнары белән очрашу аралашуда алар күңелендә матур хатирәләр калдырган. Ярышлар бик яхшы булды, безгә бик нык ошады. Вожатыйлар әйбәт булды. Урыны яхшы җылы, әйбәт ашаттылар. Безнең ярышта иң әйбәте многоборье килеп чыкты. Без 4нче урында, кызганычка каршы 4нче урында калдык. 19 балл гына 70 калды. 3нче урынга. 3нче урынга. Анда баргач безнең результатлар күбәйде. Һәрберебез рекорд куйдык һәм бу бик нык әйбәт безнең өчен. Әлфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.
Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Эфирда сездән килгән котлау хатлары буенча төзелгән "Җырым сиңа бүләгем" тапшыруы. Котлау хатлары белән сезне мин, Лилия Шәймиева, таныштырмын. Мөслим авылында яшәүче хезмәт ветераны, кадерле әниебез Солтанова Марселия Закашби кызына 75 яшь тулды. Әниебез озак еллар Мөслим коры-сөт заводында эшләп, лаеклы ялга чыкты. Әлеге оешмада 39 ел эшләгән дәвердә чын мәгънәсендә үз эшенең остазы булды. Бай тәҗрибәле, бөтен эшнең нечкәлекләрен төгәл белүче, хезмәтен чын күңелдән башкаручы өлкән мастерлардан саналды. Әниебез фидакар хезмәтләре өчен күп тапкырлар администрация һәм профсоюз комитетының мактау кагазларына, кыйммәтле бүләкләргә лаек булды. Аның фотосурәте почет тактасыннан төшмәде. 1968 елда әтиебез Индус белән гаилә корып, 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Безне кадерләп кенә үз юлыбызга аяк басарга ярдәм иттеләр. Кадерле әниебез, олы юбилеең 75 яшь тулган көнең белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Көннәрең матур, бәхетләрең мулдан булсын. Син безнең өчен үрнәк алырлык, олы җанлы ана кешем. Рәхмәт сиңа, әнием, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа, әнием, безне яшәткәнең өчен. Рәхмәт, әни, барсы өчен. Без бәхетле бары тик синең яныңда. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итеп һәм яратып, балаларың Лениза, Дилүс, Илмира. Безнең теләкләргә килен кияүләр Айдар, Оля, Альберт, Илнур, Лейсен, аныкларың Олсу, Линар, Лейсен, Диана, Динара, Илсия, Ойзия, аныкчыкларың Сылтан, Эвелина һәм барлык туганнар, кодагыйлар да кушлайып төгәлләнә безгә килеп ирешкән котлау хаты. Әлеге котлау хаты Мөслим, Мәскәү, Чаллы, Актүбә, Актаныш, Бугады якларына килеп иреште. Гомер бәйрәмегез, юбилеегыз котлы мөбарәк булсын.
Ширата кытлауғатын тыңларға экраннар янына Шуганка ауылындағы мәритеше Мүслимов Рамил Радисылын шақырабыз. Рамил абый сізні туған күнігіз, юбилейіңіз бән тәбірек етіп, Салақовлар ғойләсі бізге жылы іштәліклі кытлауғаты юлағаннар. Шуганка ауылында ешеуші қадірлі абыйыбыз Мүслимов Рамил Радисылының 8 октябрда юбилейі, оңа 50 ештіла. Қадірлі біз, шотлық қуанышлар, мәшәқәт сынаулар білән ғымыр өтіп, юбилейіңні бәйрәм етер вақытта жетті. Сен һәр вақыт тұрмыштан тәм, ем табып, туғаннарға, дусларыңа ярдәм етіп, тұрмышның мотор яқларын ғана көріп яши білесің. Кең көңілі, туған жанлықлы, эш сөйшен, ярдәмшіл болғаның үшін біз сені бик нақ яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Изге көңілі, собыр холыклы кеше син абый. Қадірлі абыйыбыз, сені туған күнің, ғұмыр бәйрәмің, юбилейің белән шын көңілдән құтлыйбыз. Ғұмырыңның һәр мизгеле сиңа шотлы куанычларны алып келсін. Һәр вакыт үзеңнең кирәкле, кадерле булуыңны тоеп яшәргә язсын җир йөзендә. Тормыш иптәшең Лилия белән пар канатларда, балаларыңның, туганнарыңның игелеген күреп, язларда ямлы, күзләрдәй мул тормышта хәерле озын гомер кичерегез. Йортыгыз һәр чак бәрәкәтле һәм ямлы, томатыгыз мул түгәрәк, көннәрегез кояшлы, матур булсын. Канатларын җәеп фәрештәләр, җил давылдан сине сакласын. Ходай Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңа гөлләр капласын. Килер көннәр, еллар имин булсын. Ә үзең бул һәр чак кадерле, игелекләр күреп озак яшә, бул сәламәт, озын гомерле. Иң җылы теләкләр белән Салаховлар гаиләсе дип төгәлләнә безгә килеп ирешкән котлау хаты. Кулдагы җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Рәхим итеп тыңлагыз. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр, калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар
Айлар атқанда яқтылық, шушы матур истәлеклі яқты күннәр, қалыр бір сөйлерге сағынып. 50 яш бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яш бигәздә бик күктә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны үстәсен. Бүген үзенең туган көннәрен, гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүче һәркемгә йортларында булган күңелле мизгелләрнең дәвамлы булуын телибез. Сәламәтлек, бәхет, шатлыклар теләп, без сезнең белән саубуллашабыз. Яңа машина аласы килә. Акчасын гына ничек җыясы? Көтмә, көтәргә кирәкми. Бәлки ришвәт алыргадыр. Моның өчен бит төрмәгә ябачаклар. Тукта, хәтта уйларга да кирәкми. Ришвәтне бирүчене дә шулай ук җәзага тартачаклар. Дөрес юл бары бер генә. Намус белән эш итү юлын сайла.